Мәгариф хезмәткәрләренең традицион август киңәшмәсе ел сайын бәйрәм төсен ала. Район мәдәният йорты каршында бу көнне интерактив күргәзмә эшләде. Төрле конкурсларның җиңүчеләре хезмәт җимешләрен кунакларга тәкъдим итте. Конференция ул әлбәттә безнең бер эш моментында педагогларның гадәти еллык уку елына бурычлар кую, нәрсәләргәдер йомгаклар ясау. Шул ук вакытта теге җәй буе очрашмаган коллегаларыбыз белән очрашу, үзебезнең пенсионерларыбызны озату, яшь педагогларны үзебезнең сафларга кабул итү. Шуңа күрә инде үзенә күрә эшлекле дә, һәм инде әлбәттә ул безнең өчен зур бәйрәм, көтеп алынган чарада. Мөслим эшкөннәре проекты кысаларында киләчәккә адымнар проектыбызны гамәлгә куеп, районыбыз мәктәпләре арасында җиңү яуладык. Һәм менә шушы конференцияга кунак буларак чакырылдык. Киңәшмәнең пленар өлеше гадәттәгечә лаеклыга китүчеләрне хөрмәтләүдән башланды. 11 мәгариф хезмәткәре озак еллар хезмәт куйган мәктәбе белән саубуллашты. Без инде 80нче елларда мәктәпкә кайткан буын. Үзебезнең кешкенәдән курчакларыбызны укыта укытучы булырга әзерләнгән кешеләр. Һәм инде шуңа күрә дә менә бүген сәхнәгә килеп җиткәнбез икән. 34 ел стаж белән без үзебезнең сайлаган һөнәребезгә тугры булып, аны яратып башкарганбыз дияргә була. Өлкәннәргә алмашка 6 яшь белгеч кайткан. Аларның икесе Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенә, калганнары лицей белән Татбүләр мәктәпләренә һәм Мөслимдәге Күбәләк, Миләшкәй балалар бакчаларына эшкә билгеләнгән. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов яшьләргә сайлаган һөнәрләренең дәрәҗәсен белеп, күтәренке кәеф белән эшләргә киңәш итте. Киңәшмә традицион мәгариф үсешенең яңа мөмкинлекләре һәм перспективалары исеме астында үтте. Рафаэль Демидов район мәгарифенең 2019-20 уку елындагы эшчәнлеген анализлады. Районда 5 база балалар бакчасы һәм 6 база мәктәбеннән торган мәгариф учреждениялары шелтәре булдырылган. 20 гомуми белем бирү мәктәбе эшли. 409 бала 12 авылдан 21 маршрут буенча йөреп укый. Түбән Табын интернат мәктәбендә сәламәтлекләре шикле 80 бала белем һәм тәрбия ала. Мәгариф учрежденияларында 515 мәгариф хезмәткәре эшли. Милли телдә белем бирү 65%-ны тәшкил итә. 20 елда дәүләт имтиханлау аттестацияның БДИ форматында 99 чыгарылыш сыйныф укучысының 86-сы катнашты. Алар 10 фәннән имтихан тапшырдылар. 2019 елда чагыштырганда җәмгыять белеме, тарих, инглиз теле фәннәре сөйләүчеләр саны артты. 20 елда тарих, инглиз теле, җәмгыять белеме һәм фәннәреннән уртача балл 2019 ел күрсәткечләреннән югары. Бүген районыбыз укытучыларының конференциясы зур бәйрәм, ләкин бу олы эш башлануның старт көне. Бүген күтәрелгән проблемалар, хәл итәсе юллар, ел буена тормышка ашырасы хезмәт юлы. Август конференциясы ул һәр укытучының көтеп ала торган вакыйгасы инде. Бу конференциядә без алдагы уку елына үзебезгә бурычлар куябыз, максатлар куябыз. Яңадан яңа үрләргә, яуларга тырышу бит инде бу. Һәм инде узган уку елына шушында нәтиҗәдә ясала инде. Рафис Бирханов татар телен саклауда мәгариф системасының өлеше зур булуын билгеләп үтте. Соңгы 5 елда районда милли уку йортларының 11-гә кимүен искәртте. Мөслим мәктәпләренең заманча җиһазланышын исә югары бәяләде. Һәрбер мәктәп, һәрбер район үзенең былтыргы нәтиҗәсе белән көрәшә, яки шул ук нәтиҗәсен калдыра, әгәр дә ул беренче булса, инде югарырак булса быел һәрбер бала безнең өчен бик мөһим. Кайда торса да, Апастамы, Мөслимдәме, Арчадамы, Казандамы. Шуңа күрә һәрберсенә кая торса да, центр район үзәгендә торсамы, авылда, чит авылда торсамы, читтәрәк торган авылда торсамы, барыбер аңа бер үк сыйфат белән белем бирергә тиеш. Район башлыгы Рамил Муллин мәгариф хезмәткәрләренә рәхмәтен җиткерде. Районның нигезен мәгариф системасы тәшкил итә. Кулга-кул тотынышып эшләсәк, нәтиҗәсе дә яхшы булыр диде ул. Киңәшмә соңында бер төркем мәгариф хезмәткәрләре Россия Федерациясе, Татарстан Республикасы министрлыкларының һәм район башлыгының мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.